Елның көтіп алынган вакыйгасы Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41-нче ел балалары» әсәре буенча төшерелгән фильм киноэкраннарга чыкты. Беренчеләрдән булып, аны безнең иҗат төркеме дә карап кайтты. Моннан нәкъ бер ел элек Татар кино оешмасының ел йомакларына багышланган матбугат очрашуында оешма җитәкчесе Миләүшә Туганова «Без 41-нче ел балалары» әсәрен кинофильм итеп төшереләчәге турында хәбәр иткән иде. Бер ел дигәндә татар укучысының иң яраткан әсәрен тамашачы кинотеатр экраннарыннан күрде. Бу классика дигән әйбергә алыну өчен мен бик рәхмәтле бу командага, чөнки классиканы экранга чыгару ул бик авыр әйбер. Аның өчен батырлык кирәк. Менә режиссер Амиргөл Әскәров һәм бөтен команда курыкмыйча алынган өчен рәхмәт. Бу менә үзегез караргач аңларсыз, бу фестивальләргә дә бик туры килә, чөнки аның стиле шундый, ул аклы кара. Һәм менә «Летят журавли» һәм теге «Судьба человека» дигән фильмнарга охшабрак тора стиль буенча, ләкин әлбәттә инде аларга әле үрелергә безгә иртәрәк, ләкин стиль буенча шулайрак ясалды. Инде прокатка килгәндә, әлбәттә Татарстанда да һәм чит төбәкләрдә дә кайда татар яши, бөтен җирдә күрсәтергә исәп. Әсәрдә төп рольләрне башкаручы 41-нче ел балаларын уйнаучы Кариев театр артистлары өчен кинода төшү беренче тәҗрибә булган. Төрле мизгелләр булды инде, кызыгы да, бераз аянышы да, ләкин күбрәк кызык, бик кызык булды безгә. Күпме төштек әле? 2 атнадан артыкмы? 2 атна тирәсе эчендә бик истәлекле мизгелләр дип әйтик. Безгә бик шады. Рейскә бигрәк тә. Беренче тапкыр. Мөхәммәд Мәхдиевнең үзен уйнаган Кариев театр артисты Булат Гатауллин җаваплылык хисен тойдым дип хисләре белән уртаклашты. Бу барыбыз да яраткан әсәр, балачактан бирле яратып укыган әсәребез, безнең милләтебез өчен һәм гомумән барыбыз өчен дә бик кирәкле булган әсәр. Һәм әлбәттә дулкынлану, чөнки мине чакырдылар баш рольне башкарырга. Бу әлбәттә бик җаваплы. Мөхәммәд абыйның үзен фильмда аның исеме үзгәртелгән, ул Ильяс. Шуңа күрә бу шундый капма-каршы хисләр, шатлану да, ләкин шул ук вакытта ниндидер дулкынлану да. Кинода училище укытучылары ролен Искәндәр Хәйруллин, Рөстәм Гайзуллин, Айгөл Бариева, Зөлфәт Зинуров кебек татар артистлары башкарган. Ә бик тиздән «Без 41-нче ел балалары» фильмын Татарстанның район һәм шәһәр кинотеатрларында күреп булачак. Айзилә Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.